Аяның Шырақай мәктәбенең 4-нче класс укучысы Салахова Таңсу табышмак әйтү шул. Көндә бергә җыелып, буламыни тыелып, берәүнең башлау җитә, табышмак әйтү китә. Буз дисәң, буз түгел, туз дисәң, туз түгел, бал дисәң, бал түгел, кар дисәң, кар түгел. Биләр дә ярата, нәниләр дә ярата. Кашык белән аз кабып, ашыйлар, тәмләп, ялап. Нәрсә ул? Дигелгенә җавап инде бер генә. Мороженое диләр үсеп, ай нурда тормый түзеп. Көн болытлаган чакта, әллә кайда еракта, хәтәр көтүче йөри. Озын чыбыркы сире, эй шартлата шарт та шорт, чыбыркысы ялт та ялт, күк йөзен йөзгә телә. Нәрсә ул? Кемнәр белә? Мин беләм, ди бер малай. Көттереп торма алай, бөтенесен дә узып, яшен ул, диде сузып. Мин дә табышмак әйтим, диеп кушылды Хәким. Кара җөймә өстендә утлы борчак түгелгән. Моңа инде җавапны табу кыен түгел. Йолдызлар ул, йолдызлар, диеп кабатлы кызлар. Болытлардан югала, җиргә кереп югала. Яңгыр ул дип шунда ук әйтеп куя бер бала. Көн дә шулай җыелып, буламыни тыелып, берәүнең башлау җитә, табышмак әйтеп